Ничен дигәндә, чөнки бу әйбер безне адым сайын эзәрлекли, кайда гына барсак та. Эштә дә, шулай бит, хәтта иебездә дә, үзебезнең, һәм дә инде, әлбәттә, урамга чыксак та. Ничен дигәндә, эштә инде беләбез, караклык димәк ул безнең эшебездән алган әйберләр. Алып чыккан әйберләр хаксызга, шулай бит. Идә инде, мәсәлән, бер бала хәтта икенче баланың әйберен дә алырга мөмкин. Шулай да булырга мөмкин. Бу да аларның караклыкка шулай бит алып керен генә. Һәм инде урамда да күргәнебезчә шулай бит алырга мөмкиннәр синең кесәңнән дә, алырга мөмкиннәр кибеттә, базарда да. Хәтта караклыкның хәзер яңа төрләре барлыкка килде. Ул да булса электрон караклык. Синең шулай бит банка карталарыннан, я булмаса анда башка сулар белән телефоннарыңнан акчаларны алу да бар. Менә шуның эчендә, мөхтәрәм кардәшләр, шуның турында без сөйләшеп китик әле. Инде караклыкның төрләре күп. Алар дөресен генә әйткәндә, элекеге сүз белән карасак, шулай бит кемнеңдер кесәсенә кирип акча алып чыгу, бу инде үз чиратында классик караклык дип әйтик. Алар да бар, әмма күп очракта хәзер караклык ул башка төрле эшләнә. Шулай бит. Шулай ук әлеге дә баягы банк карталарыннан алулар дисеңме? Я булмаса эштә вакытта урлаулар, хәзер эштә урлаулар да инде ул проходнойдан алып чыгу, ул инде шулай ук классика совет заманында, ләкин ул битеп бара, кимеп бара, башка юлларын табалар. Шулай бит инде караклыкның башка төрле суллар белән моны эшлиләр хәзер, кагазлар белән, ниләр белән, шулай бит инде. Менә шуңа күрә дә нинди генә ысулын карасак та, әлбәттә инде бу караклык булып санала. Бу акча эшләү түгел. Чөнки хәзерге заманда караклыкны акча эшләү белән дә бутыйлар. Ничек кенә син эшләсәң дә акча кирсен иң мөһиме. Аны син мөһим түгел. Урлыйсыңмы син аны, халалмы ул, хараммы ул, шулай бит, мөһим түгел. Иң мөһиме синең кесәңгә кирсен. Менә мөхтәрәм кардәшләр, бу үз чиратында дөрес тормыш принцибы түгел, шулай бит. Бездә, безнең динебездә бар билгеле бер тәртипләр. Нәрсә эшләсәң дә, аның булырга тиеш үзенең кысалары. Шәригать кушканча, шәригать кануны буенча. Инде акча кирәк икән, димәк халал юл белән син аны эшләргә тиеш. Халал юл белән эшләү усуллары бик күп. Бик күп. Аллаһ Тәгалә шулай бит аны безгә күрсәтте, өйрәтте, шәригатьтә аның усуллары бар. Шуның инде әлбәттә икегә бүлә. Динебез нәрсә ди? Сәүдә ди, халал ди, һәм үз кулың белән эшләгән әйбер ди. Менә сиңа шулай бит инде ике юл, юнәлеш дип әйтик. Чыннан да күп кешеләр шушы ике юнәлештә алар эшлиләр. Үз кулың белән эшләгән әйбер дигән сүз моңа инде башта керә, уй, фикер дә керә, шулай бит буңа бөтенесе дә керә. Ягъни бу ниндидер теге үзең хәрәкәт кылып манда бер нәрсә шулай бит хезмәт куйган әйбер. Сәүдә инде ул сатып алдың да саттың дип әйтик. Менә шулай мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә халал эшләү усуллары бик күп. Әмма күп кеше моның белән канәгатьләнеп калмый. Һәм кешеләр инде үз чиратында тиз байырга телиләр, шулай бит тиз баюның туры усулын күрәләр, ул да булса үзләштерү, урлау, шулай бит инде, һәм караклык юлына басу. Дөресен генә әйткәндә, әлбәттә бер караганда ул тиз баю булып күренә. Ләкин икенче яктан караганда ул мөхтәрәм кардәшләр, нәтиҗәсе аның бик начар. Чөнки кеше хакына керү бу үз чиратында сине җәзага китерәчәк бу әйбер. Бер вакытта да, мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә кешене дин тотмаган өчен җәзаламады. Бу дөньяда. Бу дөньяда. Аллаһ Тәгалә безгә бу дөньяда иреклек бирде. Аллаһ Тәгалә әйтте: "Теләсәгез кафир кылыгыз, теләсәгез динне тотыгыз" диде. Бу дөньяда Аллаһ Тәгалә дин тотмаган кешене җәзаламый. Шуңа күрә кем дә булса дин тотып үзенә ниндидер бер дөньяда яхшылык алам дип әйтә икән, бу дин тотканның нәтиҗәсе. Дөрес тормыш белән яшәүнең нәтиҗәсе. Аллаһның җәзасы түгел бу. Җәза ул тегендә, кыямәт көнендә динне тоткан һәм тотмаган өчен, иман китергән һәм китермәгән өчен җәза теге дөньяда. Бу дөньяның җәзасы, мөхтәрәм кардәшләр, килә, әгәр кеше зулым кылса. Зулым кылса. Мәсәлән, кеше үтерү. Бу шәригатькә генә кагылмый. Бу башка кешегә димәк син начарлык эшлисең.
Я булмаса урлыйсың. Бу да шулай ук кешенең хакына керү, зулым кылу. Менә шуның өчен Аллаһ Тәгалә бу дөньяда җәзалый. Намаз укымаган өчен бу дөньяда җәзаламый. Намаз укымаган өчен. Шуңа күрә без күрәбез, намаз укымаган кешеләр дә сәламәт булырга мөмкин. Алар иртәнге намазны укымыйлар, ләкин алар сәламәт. Безгә бит әйтәләр. Иртәнге намазны укысаң, син сәламәт буласың дип безгә аңлаталар. Шәригать буенча иртәнге вакытта торасың, матур һава сул, чиста һава сулыйсың, инсульт булмыйсың, тегеләй булай. Ләкин намаз иртәнге намазга тормаган, намаз укымаган кешедә нәкъ шулай ук озак яшәргә мөмкин, әле сиңа караганда озаграк та яшәргә мөмкин. Хәләл ашамаган кеше озак яшәргә мөмкин. Японнарны карагыз, шулай бит. Бүгенге көндә иң озак яши торган халыклар, алар мөселманнар түгел. Карасагыз Европаны, карасагыз Японияны, шулай бит. Ләкин алар хәләл ашамыйлар. Бу чиракта без әйтә алмыйбыз, хәләл ашасаң син озак яшәрсең дип. Бу чиракта без алай дип әйтә алмыйбыз, мөхтәрәм кардәшләр. Менә шуның эчендә әгәр дә кеше динне тотмый икән, бу дөньяда аңа бер нәрсә дә булмаска мөмкин. Һәм кеше намаз калдыра икән, мәсәлән, мөселман кешесе намазны укый да калдыра намазны. Аңа карап, ул әйтә, кара, бер нәрсә булмады ди. Таш яумый ди. Шулай бит. Бер нәрсә үзгәрмәде ди. Акча килеп тора ди, һаман шулай ук ди. Шул нормальны. Алай булгач бу намаз кирәкме соң миңа? Кеше шулай дип уйларга мөмкин. Һәм кайберәүләрнең башына килә бу уй. Кара әле, намаз укымыйча да бит яшәп була икән дип уйлыйлар алар. Мөхтәрәм кардәшләр, диннең максаты, без әйттек, гыйбадәтнең максаты. Ул дөньяда әйбәт яшәр өчен түгел. Бу ахирәттә әйбәт яшәр өчен. Аллаһ Тәгалә шуңа күрә безгә әйтә, бу дөньяда мин аларга бирермен, ахирәттә бер нәрсә калмас ди мондый кешеләргә. Ләкин әгәр дә кеше зулымлык кылса, башка кешенең хакына керсә, менә Аллаһ Тәгалә бу очракта җәзалый. Фиргауны да Аллаһ Тәгалә мин Алла дигән өчен җәзаламады. Фиргауны Аллаһ Тәгалә җәзалады башка халыкларны кысырыклый башлаган өчен. Үтерә башлаган өчен. Аларның малына, гомеренә, хакына кергән өчен, балаларын үтергән өчен Аллаһ Тәгалә җәзалады Фиргауны. Менә шуның өчен, мөхтәрәм кардәшләр, башка кешенең хакы белән бәйле булган гынахлар, ул ике дөньяда да җәзага китерә торган гынахлар. Бу дөньяда да, ахирәттә дә. Караклык шуңа керә. Чөнки син башка кешенең хакына кирдең, һәм бу дөньяда да җәзасы булачак, теге дөньяда да аның җәзасы булачак. Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Вас-сариqu вас-сариqatu фaqta'u aydiyahuma jazaa'an bima kasabu nakalan миналлаһи газизун хаким. Аллаһ Тәгалә әйтә: карак ир кешенең һәм карак хатын кызның кулларын кисегез ди, кылган эшләренә карата ди. Караклыкның җәзасы бар бу дөньяда, шәригать буенча ул кул кисү. Уң кулны кисеп алалар, кеше әйбер урласа. Билгеле бер күләме бар аның. Аны теләсәк теге бер ипи алган өчен кисмиләр. Бар безнең менә уголовный кодекс, мәсәлән, 1000-нәнме, хәзер 1000-500-данмы, мин хәтерләмим инде, башлана уголовное преследование. Аңанча административный. Монда да шулай, билгеле бер сумма урласаң, әгәр дә әзрәк булса, мәсәлән, ул вакытта инде синең кулыңны кисмиләр. Мәсәлән, төрмәгә утыртырга, штраф түләтергә мөмкиннәр, яки таяк белән, мәсәлән, анда 1-2 тапкыр биреп алырга мөмкиннәр, шулай бит инде. Әмма артса, ул шулай ук бер 1000-1000 тирәсе булырга тиеш ул. Артса аннан инде кулны кисәләр. Кулны кисәләр, менә бу шулай бит беләзектән. Уң кулны кисеп алалар. Икенче тапкыр урласаң, сул аягыңны кисәләр. Тубыктан. Өченче тапкыр урласаң, сул кулыңны кисәләр. Дүртенче тапкыр урласаң, уң аягыңны тубыктан кисәләр. Бишенче тапкыр урласаң, анда синең урларлык әйберең юк инде. Шулай бит, нәрсә белән урлыйсың? Кул юк, аяк юк. Идә утырып, ничек урлый аласың? Монда да инде аңламаса, монда инде мин белмим. Әмма Гали радиллаһу анху бер шундый кешенең алып килелгәч аның янына әйтә: "Кулын кисегез ди." Кулын кисәләр урлаган өчен, икенче тапкыр урлый, аягын кисәләр. Һәм өченче тапкыр урлаганнан соң Гали радиллаһу анху нәрсә ди? Әгәр мин аның хәзер тагын бер кулын киссәм, ул нәрсә белән ашар ди? Кыйнагыз, таяк белән җибәрегез ди. Кыйнылар да җибәрәләр. Дүртенче тапкыр урлый.
Туктамый бу кеше. Инде хәзер аягын кисергә кирәк. Гали радиллаһу анһу әйтә, инде мин аның аягын киссәм, ул нәҗеп намазга йөрер ди. Кыйнагыз да җибәрегез ди. Шуңа күрә инде шәригать бу очракта казый үзе хөкем чыгарырга мөмкин. Ягъни рәхим, шәфкать белән. Карыйлар барыбер бу очракта да. Ләкин караклык ул шундый зур җинаят, моның өчен бар икән шәригатьтә җәза бар. Мәсәлән, намаз калдырган өчен шәригатьтә җәза юк. Иртәнге намазын калдырдың яки ястү намазын калдырдың, шәригатьтә җәза юк. Казый сиңа карый да нәшет ала ул сине. Нәшет алмый сиңа, шулай бит. Әмма монда җәза бар. Чөнки бу башка кешенең хакына зыян китерә торган әйбер. Шушы караклык. Әгәр син бу җәзаны бу дөньяда алмасаң, син аны аласың кыямәт көнендә. Әгәр дә инде мөхтәрәм кардәшләр, бу дөньяда кулыңны кисмәсәләр, башка төрле җәзасын алырга мөмкинсең. Нинди җәза алырга мөмкинсең? Мәсәлән, кешеләр сине тотып берәр нишләтергә мөмкин. Яки сине алып төрмәгә утыртырга мөмкиннәр. Я булмаса, син мәсәлән бер кешедән урлыйсың, ул синнән үч алырга мөмкин. Кай вакытта бит чамалап бетермисең кемнән урлаганыңны. Урлыйсың мәсәлән бер мафиозниктан дип әйтик. Ул сине тотып, анда инде берни шәригать та кирәкми, шулай бит. Анда инде бер нәрсә кирәкми, ул сине тотып үзе җәзаңны бирергә мөмкин. 20 елдан соң сөягеңне табалар. Аннан соң чиреп беткән. Менә шуңа күрә дә җәзасы килә бу дөньяда да, ахирәттә дә, мөхтәрәм кардәшләр. Һәм урлаган кешеләр гадәттә алар барбер аның нәтиҗәсен аннан соң күрәләр. Гадәттә башта әзәзләп урлыйсың, шулай бит. Аннан соң кеше күрмәгәч күпләп урлый башлыйсың. Аннан соң миңа бер нәрсә булмый дигәндә генә сине килеп тоталар. Аның гадәттә шулай килеп чыга, мөхтәрәм кардәшләр. Шундый бер хәл була, Мәхзүмә дигән бер хатын-кыз Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям вакытында урлый. Усама ибн Зайд аның туганы була. Усама ибн Зайд ул инде бик якын кеше Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямга. Һәм шушы Мәхзүмәнең кулын кисергә дигән карар чыгарыла. Ул килә дә әйтә: "И Расулаллаһ", ди. Ул минем туганым, якыным, кулын кисмәгез инде, гөләй булай. Шәфагать кылы, яклап чыга. Бездә дә шулай бит инде. Шулай бит. Берәр кеше балаң берәр нәрсә эшләсә, син тизрәк шалтыратасың. Прокурор, адвокат, шулай бит инде, таныш белешләр, милиционерларга чыгасың, тегеләй булай, берәр нәрсә эшләп булмыймы дисең. Аннан соң инде зуррак искәрәк менсәң, шулай бит инде теге урлаган кеше түгел, кемнән урлаганнар шул гаепле булып чыга. Әгәр дә зуррак менсәң, теге анекдоттагы шикелле бар бит, теге иске элекке анекдот. Мерседес катокка килеп керә. Шулай бит. Мерседесның танышлары күп бит инде, милиционер гаишник килә дә катокның, дорожникның шоферына: "Ну, ди, давай сөйлә, ди. Ничек син бу Мерседесны узып бардың, ди? Ничек дип подрезать иттең син аны, ди? Давай сөйлә миңа, ди." Менә шулай итеп, инде безнең дөньяда шулай кай вакытта. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям янына килеп, аның кулын кисмәле, ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "И Усама", ди. "И Усама", ди. Ул аның иң якын кешесе, иң яраткан кешеләрнең берсе Усама ибн Зайд радиллаһу анһу. Нәрсә ди? "И Усама", ди, "Син ди ничек моны сырый аласың", ди. "Безгә кадәр дә булды шундый кавемнәр", ди. "Алар халак булдылар", ди. Чөнки аларда бай кеше, бай каракларны җибәрәләр иде, ди. Хәерче каракларның кулын кисәләр иде, ди. Айрып шулай иттереп. Шуңа күрә аларны Аллаһ Тәгалә халак итте, ди. Ул халыклар юкка чыкты гаделсезлек аркасында, ди. Әгәр минем кызым Фатима урласа, мин алың да кулын кисәр идем, дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Менә бүгенге көндә, мөхтәрәм кардәшләр, безнең илебездә дә шулай. Халык бездә закон белән яшәргә риза. Риза. Ләкин нәрсә ди? Бөтен кеше яшәсен ул закон белән, ди. Шулай бит. Штрафка мин түләргә риза, ди, ләкин бөтенесе түләсен ул штрафны, ди. Мин риза, ди, налогын түләргә, ләкин бөтен кеше түләсен, ди. Коммунальный услугага мин түләргә риза, ләкин бөтен кеше түләсен, ди. Менә әгәр дә гаделсезлек бар икән җәмгыятьтә, ягъни закон кемгәдер кулай карый, шулай бит инде, гафу итеп күз йомып кемгәдер бик катгый карый икән, бу очракта, мөхтәрәм кардәшләр, бу җәмгыять озак яшәми. Кайчан да булса халыкның каны кыза.
бу җәмгыять хәлак булырга мөмкин. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлламның кисәтүе. Шуңа күрә әйтәләр бит бездә, бер капчык бәрәңге урласаң төрмәгә утырасың, миллионнар урласаң югарырак китәсең диләр. Шулай бит, шундый анекдот йөри. Менә шуның эчендә, әлбәттә, тигезлек булган очракта, гаделлек булган очракта, бу мөхтәрәм кардәшләр тәртип була. Бу иде дә шулай. Менә син 3 хатының бар ди. Шулай бит. Берсен яратып карыйсың, гафу итәсең, шулай бит. Икесенә бик каты торасың, алары карт потому шулай бит инде. Бәтте, бу да гаделсезлек. Качында булса, шушы икесе тавыш күтәрергә мөмкин, шулай бит. Җыелышып, бар теге яши янына дип сине куып чыгаралар аннан соң. Шуның белән генә тор дип. Яши әйтә, син миңа кирәк түгел ди. Син карт ди. Син миңа сәламәт чагында гына кирәк ди. Берсе дә калмый аннан соң. Менә шуңа күрә һәр вакыт мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә инде тигезлек, гаделлек кирәк. Ләкин әгәр дә без берәр кешенең кулын киссәк, үзебез ялгыш. Ялгыш. Ләкин теләпме, ялгышмы, менә бит булды бит хәл. Ире үзенең хатынының кулын чапты. Хәтерлисезме? Шулай бит, көнләшеп, әйтеп, аны инде бөтен илгә шауладылар. Андый очраклар бар икән. Күрәсез бит, шәригать бөтенесен уйлаган. Әгәр дә бер кеше икенче кешенең кулын кисеп ала икән, кулын чаба икән, 50 дия түләргә тиеш. 50 дия. Яки аның акчасын түләй инде. Бер дия күпме тора хәзер? 200-250 мең тирәсе тора иде соңгы тапкыр белгәндә инде. Бездә 200-250 мең тора иде. Менә шуның 50 диягә тапкырлыйсың, шулай бит. Күп акча килеп чыга, шушы кул өчен түләргә кирәк була. Бер бармак 10 дия. Бер бармагын киссәң кешенең 10 дия түләргә кирәк. Шуңа күрә карабрак. Яныгызда берәр кеше булса, шулай бит инде пычак белән уйнамагыз, балта белән уйнамагыз. Аның өчен анасын түләргә туры килергә мөмкин. Ялгыш киссәң дә. Ялгыш кискән өчен, ялгыш үтәргән өчен җәза шулай ук каралган. Әгәр дә син белеп киссәң, әле 50 дия белән генә кытылмаска мөмкинсең, мәсәлән, сиңа тагын җәза да кабул итәргә мөмкиндер. Менә шуның өчен дә монда теге гафу итегез дип кенә кытылып булмый бу очракта. Шуңа күрә аңлагыз. Инде кеше 1000 ярым урлады икән, менә аның шушы кадерле кулын кисеп алалар. Шушы әз генә акча урлаган өчен 50 дия урларга кирәкми бер кулны киссеннәр өчен. 1000 ярым урладың икән, шул җитә синең кулыңнан мәхрүм булыр өчен. Күрәсез, мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһы Тәгалә әз генә урласаң да, нинди кадерле әйбереңне синең кисеп ала икән. Инде, мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, 4 төрле кеше бар ди. Бу кешеләрне тәмухка кертәләр. Һәм тәмухка керткәннән соң, тәмухта булган кешеләр әйтерләр. Кемнәр бу диярләр? Алар килгәннән соң безгә газап артты диярләр. Ягъни тәмухта менә кешеләр яналар бергә, алар инде иләшкәннәр. Бөтенесенең бер төрле гынах. Шулай бит. Аларга истиләр тагын бер кешене. Шуның белән аларның газабы арта. Тагын да арта газабы тәмухта ди. Кемнәр соң бу дигәчтен, шуның берсе, мөхтәрәм кардәшләр, ул кешенең малын алып кайтармаучы кеше. Моңа карак та керә, моңа акча алып торып кайтармаган кеше дә керә, бурычлы да, моңа бөтенесе керә. Башка кешенең малын алучы. Моңа керә теге зарплатаны түләп бетермәүче дә эштә, шулай бит кисеп алып калучы да. Моңа керә эш өчен түләп бетермәгән кеше дә, мәсәлән, кешене эшләтәләр, акчасын биреп бетермиләр. Шулай бит, андыйлар безнең бөтен бизнесменнар хәзер безнең шулай диярлек. Шулай бит инде шулай эшлиләр акчаны. Мәскәүдә шулай гына эшлиләр ди. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, аның җәзасы бик каты була икән. Хәтта тәмухта янган кешеләрнең дә җәзалары арта икән. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, шулай ук инде, әгәр дә берәр кешегә берәр мал бирсәң ди, һәм ул малны кайтармаса, шулай ук инде, әгәр дә берәр кеше мәсәлән закат түләмәсә яки башка, ягъни тиешле әйберен түләмәсә, шулай ук урласа, бу кешенең намазы һәм закатлары кабул булмый ди. Һәм моның малы хәрам була бу кешенең ди. Шулай ук шушы малны киеп укый икән намаз, аның намазы кабул булмый. Шушы киемен салмыйча ди. Әгәр синең истеңдә урланган кием икән, димәк, синең шушы урланган кием белән укыган намазың кабул булмый. Менә, мөхтәрәм кардәшләр, хикмәт нәрсәдә? Синең бу гыйбадәтеңә тәэсир итә, әгәр дә син динле кеше икәнсең. Мөмкин шулай да булырга, динле кешеләр дә
караклык юлында яки шундый бер начарлык юлында булырга мөмкиндер. Менә шуның өчен мөхтәрәм кардашлар бик сак булырга кирәк. Караклыкның җәзасы ике дөньяда да төшә. Һәм аның җәзасы бик каты. Чөнки син хаксызга башка кешенең малын алдың, эшләп тапкан малын алдың. Шуңа күрә сак булырга кирәк. Әлбәттә, үзебезне һәм якын тирәләребезне моннан сакларга кирәк. Балаларны бигрәк тә. Мөхтәрәм кардашлар. Инде иншаллах рус телендә сөйләп китербез. А'уду биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы с вами говорим о таком большом грехе, как воровство. Воровство, мы его понимаем как бы вот в классическом смысле. Можно сказать его по-другому. Присвоение чужого имущества без права на то. Вот если вот так вот скажем, то понятие воровства для нас расширяется. Расширяется, причем очень на широкие границы. И мы начинаем понимать, что воровство, оно касается буквально каждого. Будь он на работе, или на улице, или даже дома. Бывает воровство, например, даже дома. Жена может воровать из имущества мужа, потому что она не имеет права без спроса брать. Может быть, у нас женщины думают, что деньги мужа мои деньги? Да? Нет. Вернитесь домой и скажите своей жене: мои деньги, мои деньги. Если ты их возьмешь, ты будешь воровкой. Объясните ей, да? А то приходите, плачете, жена деньги взяла, домой не могу доехать. Тут в мечети сидите, потом плачете у меня. Теперь вот у вас есть козырь, оружие против этого. Действительно, жена не может брать деньги мужа просто так. Кстати, сегодня, Аллах верса, на уроке мы об этом будем говорить вечером. Может быть так, что дети могут брать вещи друг у друга, например, да? Тоже надо понимать. Детей тоже нужно приучать к тому, что чужие вещи брать нельзя. Потому что воровство начинается с детства. Я с ужасом узнал вот от своей дочери, что, оказывается, у них в школе все воруют они из магазина. Все дети воруют из магазина. Я с ужасом просто узнал. Она говорит, все воруют. Заходят, сумочки кладут, все, и выносят. Вы понимаете? От 10 там, до 15 лет этим детям все, говорят, все. Я просто ужаснулся. Среди них есть и девочки в платках. Среди них есть и ребята, которые намаз читают. Они думают, что это баловство, что это можно делать, ничего страшного в этом нет. Они даже не могут там понимать даже, да? Они даже не осознают, что это грех, что это воровство. Поэтому об этом, оказывается, нужно говорить и нужно рассказывать людям. Особенно детям, чтобы они понимали, что это действительно не только большой грех, это преступление. Что это преступление, они могут и не понимать этого. Дорогие друзья, Аллах Тааля дал нам пути для зарабатывания денег. Аллах Тааля сказал: Бисмиллахи рахмани рахим, я юхалладина аману, ля та'кулу амвалякум бейнакум бил батиль. О те, которые уверовали, не ешьте еду, ризк друг друга греховными путями. То есть неразрешенными путями. Это значит, можете только как-нибудь халяль образом заполучить это имущество. Каким образом? Илля антакуна тиджаратан ан тарадин минкум. Торгуйте, говорит, между собой. Торгуйте. То есть эта торговля может быть за деньги, может быть за спасибо, да? То есть по обоюдному согласию. Если не по обоюдному, например, там, раньше такое было. Ты покупал 8 вишневую, да? К тебе подъезжали ребята, говорили: у нас на районе только мы можем ездить на 8. Бывало такое, да? Продай нам. Они не говорили: давай сюда. Они говорили: продай нам. Ты говоришь: а как это я тебе продам? С какой стати? Я сам хочу ездить. Да? Ну, понятно, что если ты будешь так думать, то скоро у тебя этой машины не будет. Тогда они предлагали: продай нам, вот тебе столько-то денег. Ты говоришь: мне мало этого. Он говорит: что значит мало? Вот тебе сколько сказали, ты бери и машину нам отдай. Здесь нет довольства. Это тоже воровство. Это тоже грех. То есть
продавец не согласен на эту сумму продавать машину. Он продает, им выхода нет, понимаете? Было такое, понимаете? Вроде бы все как бы нормально, в отношениях деньги дали вроде бы, да, и машину отдал, но здесь нет довольства. Поэтому Аллах Та'аля говорит, будучи довольны между собой. Вот так мы можем зарабатывать себе имущество, зарабатывая, то есть путем торговли или как бы зарабатывая своими руками. А если ты хочешь просто присвоить без на то права, это считается уже воровством и грехом. Также пророк саллаллаху алейхи ва саллям сказал, что грехи вообще, они могут человека выводить из ислама. Но это не значит, что человек он становится кафиром. Это значит, что он делает грех, присущий только неверующим. Будучи верующим, зная, какое наказание за это будет, что Аллах Та'аля этим недоволен, человек никогда не совершит это преступление. И поэтому он сказал, что прелюбодей не будет делать зина, если он мусульманин. Если он делает, значит, как будто бы он не мусульманин. Также человек не будет пить спиртное, если он мусульманин. Также пророк саллаллаху алейхи ва саллям говорит, что не будет воровать вор, если он мусульманин. Таким образом, пророк саллаллаху алейхи ва саллям подчеркивает, что эти вещи могут делать только неверующие. Потому что если у человека есть вера, он на это не пойдет. И очень часто задают такой вопрос, очень уместный. Говорят, вот, хазрят, вот такой-то человек делает такие-то преступления. Ну, про религиозных деятелей часто говорят, да? Такой-то вот такие-то вещи делает. У него есть вера? Спрашивается, а не вопрос. Потому что они так думают, будучи верующим, невозможно это делать. Я таким людям отвечаю иронично, да, прикрываю этих религиозных деятелей. Я говорю, знаете, для этих людей есть отдельный ад и отдельный рай. Я говорю, только так я могу это объяснить, то, что они совершают. Когда религиозный человек совершает какое-то преступление и даже не моргает после этого, не сожалеет, как говорится, да, я могу только так сказать. Значит, они знают то, о чем не знаем мы. Возможно, у них свой ад, свой рай и, возможно, свой Бог, который они слепили сами и который им все разрешает. Вот только так это можно объяснить. И поэтому пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, и говорит, что у этих людей нет веры. Потому что, будучи верующими, тяжело это совершить. Это уму непостижимо. Это очень сложно поверить в это, но это возможно. Мы не говорим, что они кафиры, отнюдь. Вы поймите, что, да, о чем я говорю. Сейчас скажете, о, другой Бог есть, о, другой ад, другой рай. Я знаю, что вы сейчас это... Я вообще понял одно, что люди очень прямолинейные в наше время. Вот раньше люди были очень мудрые и глубоко понимали многие вещи. Сейчас я понял, что люди шуток не понимают, во-первых, да? Я понял это. Потом я понял, что люди очень прямолинейные, очень обидчивые, да? И все принимают на личный счет, когда что-то говоришь. Я не знаю, в какой момент это произошло, но в прошлом, даже лет 50 назад, мне кажется, еще такого не было. И буквально действительно люди сейчас с людьми разговаривать и о чем-то договариваться очень сложно. Вот вагаз даже рассказывать очень сложно. Это можно только читать аят, например, и переводить, читать и переводить. Какие-то умные мысли начинаешь говорить, да, и сразу же у людей там возникает коллапс в голове. Это сложно сейчас, поэтому прошу, я надеюсь, что вы широко мыслите, да, не как бы все обычные люди. Все-таки вы необычные люди. Раз вы поклоняетесь тому, кого не видите, значит, вы необычные люди. Да? Но мусульмане, они необычные люди. Также пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, говорил, что если человек присвоит 5 земли, чужой земли, присвоит 5 земли, эта земля будет грузом в судный день, уйдет на 7 небес в землю, и он будет тащить эту землю. Сейчас, дорогие друзья, действительно можно такие вещи заметить, да, там присвоение земель, сельхозземель, присвоение там, да, присвоение соседских земель, присвоение
ненужных тебе земель. Этим балуются в районах в основном. Они там, да, свои махинации и так далее. В Салмачах вот был момент, что одну землю продавали там на 5, на 10 человек. Вот сейчас еле разбираются, Много-много таких моментов у нас, действительно. Поэтому это тоже будет грузом. Это тоже считается присвоением имущества. Не только деньги. Потому что имущество может быть всякое. И машина, и деньги, и движимое, и недвижимое имущество. Кроме деда-паралитика. Также, дорогие друзья, один из сподвижников сказал такие интересные вещи. Ибн аль-Лютейба. Пророк саллаллаху алейхи назначил его собирать закат. И он пришел, отдал пророку саллаллаху алейхи закат и сказал: вот это, говорит, закат, а вот это, говорит, подарок, который мне дали. То есть это чиновник, который взял подарок в наше время. Теперь давай обсудим это. Можно так делать или нельзя? Потому что среди вас могут быть и чиновники. Можно так делать или нельзя? Как вы считаете? Ведь это подарок. Это же подарок, это не взятка. Тебе сказали же. Свыше. Вот, оказывается, есть уже нормы какие-то, да? Значит, надо брать по 2000, да? 1999, то есть в разное время. Мелкими частями, да? Каждый день. Каждый день мало. Если 2000 в день, это разве зарплата? Это, конечно. Столько не возьмешь, надо сколько. И вот вопрос. Как вы думаете, как ответил посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям? Он ответил так мудро ответил. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: если, говорит, кого-то из вас мы назначаем, говорит, на какую-то должность, а потом он приходит и говорит, что это подарок, который ему дали. Это не взятка, а подарок. Пусть подумает. Если бы он сидел у себя дома, у отца или у матери, говорит, сидел у себя дома, ему бы принесли этот подарок, если бы он был не чиновником. Нет, ему бы не принесли этот подарок. Поэтому, говорит, это не подарок, это взятка. И здесь порога нет. До 2000, до 5000 там, до миллиона, до миллиарда. По шариату порога здесь нет. Дали тебе рубль. Это тоже считается уже взяткой. Если ты занимаешь какой-то пост, дорогие друзья. Если он вот это взял, то в судный день он придет с тем, то есть навалит на себя, говорит, то, что он взял. Если это верблюд, говорит, это будет верблюд. Если это будет корова, то корову на себя завалит. Если возьмет барана, то барана на себя завалит. И придет с этим судный день отвечать за этот подарок. Раньше, наверное, брали коровами, там, верблюдами там, и так далее, да? Сейчас машинами, биткоинами сейчас, кстати, вот, да, говорят, очень популярно тоже. Биткоин. Научите? Меня можно научить, потому что единственный человек, которому можно давать подарки, который занимает служебную какую-то должность, это хазрят. Да. Ему подарки можно давать. Почему? Как вы думаете? Потому что он ничего не решает. Все решает Аллах Тааля. Чиновник, он решает вопрос. Он тебе бумажку подпишет, да, или... А что решает хазрят? Ты от этого в рай зайдешь? Быстрее. Хазрят не решает. Да, фетву какую-нибудь хорошую, да, даст? Да, но хазрят сам пострадает. Да, потом. Дуга подольше почитает. Вот это хорошо. Но это опять-таки одна лишь польза и хазрят. То есть, поэтому вот единственный человек, кому можно давать подарок. Это хазрят. Больше никому нельзя. Вы понимаете? Если кому-то хотите дать подарок, то все через меня. Все через меня только. И, дорогие друзья, действительно, шутка шутками, как говорится, но так делается. Сюда входят и откаты, и прикаты, и все остальное. Вы понимаете, насколько мы увязли во всем этом? Потому что ни одна сфера не работает без этого сейчас. Я не скажу только в нашей стране. Вообще по всему миру так делается. А воровство, Аллах Тааля, что такое воровство? Надо понять, это проклятие Аллаха. Потому что пророк саллаллаху алейхи ва саллям сказал, что Аллах Тааля проклинает вора. Здесь хадис по этому поводу.
который украл яйцо или веревку? Аллах Тааля проклял вора, который украл яйцо или веревку. А если он украл миллиарды? Здесь тут проклятие растет пропорционально. Поэтому, дорогие друзья, соответственно, это очень опасная вещь. Потому что быть проклятым, это значит, Аллах опасно лишится милости Аллаха Субханаху ва Тааля. Это касается, таким образом, многих таких вещей. Это касается и занимающих должность людей, это касается и учителей, и врачей. К сожалению, у нас же думают, что основные взяточники у нас кто? Учителя и врачи? Да? У нас так думают. У нас так думают. А на самом деле это может касаться всех остальных. Человек у нас проходит через это, через взятки. Это один из видов воровства от рождения до смерти. Потому что породиться нужно заплатить. Медицина бесплатна, то ты должен заплатить, чтобы все прошло хорошо. Потом садик, хорошая школа, репетитор, учителя, да? Университет, институт, чтобы работу. Это все. Чтобы пенсию получить. Тоже. Чтобы инвалидность получить. Тоже. И чтобы... Нет, умереть это уже... Не, умереть тоже, да. Хазрату надо заплатить. Почему? Если Хазрат Ясин почитает, быстрее умрешь. Если Хазрат Ясин не почитает, долго будешь лежать. Поэтому тоже от Хазрата зависит, понимаете? Поэтому тоже надо заплатить. Ну и в кладбище место. Хорошее место. Тоже денег стоит. Так просто сейчас уже даже не похоронят. Поэтому мы... Да. Да. Насчет этого, да, кто берет и кто дает, они оба все вместе в одинаковом положении. Кроме одного случая. Когда ты прав, но тебя там, например, оболгали и хотят с тобой что-то сделать, что влияет на твое здоровье или на твою жизнь, и ты вынужден откупиться. Вот в этом случае можно отдать. Это когда, вот, например, был случай, когда одного из сахабов хотели в тюрьму посадить, и он вынужден был заплатить, чтобы его не посадили. Бывают такие случаи, например, в Египте. Такие случаи бывают. Подбрасывают патрон в багаж. Маленький патрон, багаж. При досмотре они сами подбрасывают. Смотрят патрон. Это преступление, боеприпас, туда-сюда. Тебе говорят, сейчас вызовем полицию, мы тебя посадим на столько-то лет. Заплати там $100, $150, и мы на это закрываем глаза. Ты никак не можешь доказать, что это не твое. Если ты будешь принципиальным, то тебя реально просто сажают в тюрьму. Вот в этом случае уже приходится делать, понимаете? Только в таких случаях вот разрешается. Когда ты прав сам, но уже по-другому нет. Но так вот, дорогие друзья, разрешение такое шариатское есть. Согласен кто-то, не согласен. Также, дорогие друзья, пророк, саллаллаху алейхи вассалям, говорит: если мы, говорит, кого-то используем в деле, то есть назначаем кого-то человека на должность какую-то, и кто скроет от нас хотя бы нитку, или больше даже этого, да, это, говорит, воровство, как присвоение чужого имущества. И за это он будет отвечать в судный день. То есть, когда человек что-то укрывает и присваивает. Например, говорят, да, вот на дорогу выделили там 500 миллионов, он скрыл там какую-то часть, это уже присвоение. Это уже присвоение. Это сюда вот как раз входит. Поэтому, дорогие друзья, много-много таких моментов, касающихся воровства. И, к сожалению, как вы сами видите, это у нас распространено в нашей жизни. Если мы из этого не выйдем, то мы можем быть проклятыми. Не только мы и наше общество. Помимо этого, Аллах Тааля может дать нам наказание еще в этой жизни за это. Потому что за воровство Аллах Тааля дает наказание в этом мире. Это зулим. Это зулим. И третье. Дуга, у которого ты забрал, он называется мазлюм. Его дуга принимается. Если ты кого-то притеснил, например, рабочему ты не додал, да, зарплату, например, урезал там, например, тоже не по существу, украл у кого-то, присвоил,
это все считается воровством, и тот человек мазлюм. Любое его дуга принимается. И по отношению к тебе тоже. Приходит наказание, дорогие друзья. Вы не думайте, что воры, они живут хорошо. Наказание приходит. Приходит со временем. И может прийти так, что ты об этом не узнаешь. Тебе об этом никто не скажет. Да, ты хочешь, чтобы пришло письмо там или видео, да, что вот наказали там моего обидчика. Нет, это не обязательно. Но Аллах Тааля обязательно накажет. Потому что Он судья. Он палач. Он все, что хочешь, может сделать. И Он делает. Он это обещал. Раз Он проклинает, значит Он это обещал. Поэтому, дорогие друзья, с этими вещами, конечно же, баловаться очень опасно. Шутить нельзя. И, соответственно, если как-то к тебе приходят левые какие-то там, да, имущества, соблазн какой-то к вам, да, то надо стараться от этого отмахнуться, избежать этого момента. Потому что только одному Аллаху известно, чем это может закончиться. Аллах не пощадит даже намаз читающего человека, мусульманина. Даже если он мечеть построил на эти деньги, саваб за это не будет. Даже если он там детдомом отдал все эти деньги, все равно за это саваба не будет. Поэтому это очень такой опасный момент, дорогие друзья. Иншаллах, Аллах Тааля даст баракат, если все этого не будет. Как сказано в фильме «Человек с бульвара Капуцинов». Как он сказал там? Эту страну погубит коррупция. Да? И действительно, это хадис. Это хадис. Ну, вот, зря, конечно. Может быть, вы смотрели этот фильм, потому что он ранний, еще до того, как вы начали намаз читать. Да? Возможно, вы зацепили этот фильм. Это действительно так. Это взято, как бы основа взята из хадиса. Потому что это губит общество, вот эти все пороки, вот этот зулим. Иншаллах, пусть Аллах Тааля обережет нас, наших детей, наше общество и наших правителей. И чтобы действительно был баракат, было понимание. Потому как пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, что перед судным днем римляне будут хорошо жить. Римляне будут хорошо жить. Кто такие римляне? Это Америка и Европа. И почему они будут хорошо жить? Потому что они не будут притеснены со стороны своих правителей. И у них будут защищаться слабые в этом обществе. И они будут хорошо жить. И у них вот этих преступлений, у них будет мало, либо совсем не будет. И как вы видите, несмотря на то, что они намаз не читают, они могут жить лучше в этом мире, чем мусульмане. Мусульмане, которые намаз читают и уразу держат, но позволяют себе какие-то вот такие грехи и пороки. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع اللغة.